Татарстан президентінің Дәүләт Советына 2023 елға юлламасында келесі ел республикада милли мәдәниет һәм халык традицияләре елы дип игълан ителде. Ул Татарстан халыклары ассамблеясы алдына да җаваплы бурычлар куйды. Татарстан халыклары дуслыгы йорты җитәкчесе Ирек Шәрипов Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфирында шушы бурычларны бәян итте. Республикадагы милли мәдәни автономияләр эшчәнлеге 4 ноябрьдә халыклар бердәмлеге көненә билгеләнгән төп чараларга тукталды. Урыннардагы халыклар дуслыгы йортлары эшчәнлеген яхшырту буенча тыңлаучыларның тәкъдимнәрен язып алды. Хәерле иртә, Ирек Илдусович. Хәерле иртәләр, хөрмәтле җәмәгать. Татарстан президенты 2023 елны милли мәдәният һәм халык традицияләре елы дип игълан итте. Димәк, сезгә дә эш офыклары арта. 3нче ел рәттән үзебезнең шушы мөһим милли хәрәкәт, милли бердәмлек мәсьәләләренә игътибар булуын туеп яшибез. Чөнки узган ел Татарстан Республикасында туган телләр елы дип игълан ителгән булса, быел Россия Федерациясында милли сәнгать һәм мәдәни мирас елы бара, һәм инде киләсе елга Татарстан Республикасында тагын милләтара мөнәсәбәтләргә, милли гореф-гадәтләрне саклауга игътибар булачак дип игълан ителгәч, әлбәттә бу безнең эшебезнең төпле нигезе бар дигән сүз. Безгә тагын игътибар булачак дигән сүз. Һәм әлбәттә бу милли оешма җитәкчеләренә эшләргә көч бирә һәм ышаныч бирә. Күп милләтле республикабыздагы милли мәдәни автономияләрнең эшен ничек бәялисез? Менә 2010 елдагы халыклар санын исәпкә алу мәгълүматлары буенча Татарстан җирлегендә 173 төрле милләт теркәлгән иде. Менә без инде яңа халык санын исәпкә алуның саннарын көтәбез. Минем уйлавымча, бу саннар кимемәячәк. Һәм шушы 173 милләтнең бүгенге көндә 39-ның үзенең региональ милли мәдәни оешмалары эшләп килә. Бу зур оешмалар, бу татар халкының милли оешмалары да, рус халкының удмурт, чуваш, марый, мордва, башкорт, үзбәк, грузин халыкларының зур оешмалары бар. Гомумән бүген Татарстан Республикасында 250-дән артык милли мәдәни оешма эшләп килә. Бу ни өчен халыклар саны 173, ә милли оешмалар саны 250-дән артык? Чөнки зур милләтләрнең оешмалары берәү генә түгел. Әйтик, менә шул үзбәкләрнең бүгенге көндә 14 районда җирле бүлекчәләре эшләп килә. 4 ноябрьдә халыклар бердәмлеге көнендә нинди чаралар үткәрергә әзерләнәсез? Татарстан халыклары ассамблеясы календарында 4 ноябрь ул иң зур дата. Чөнки бу безнең профессиональ бәйрәмебез дип атарга да мөмкин. Бу көнне без үзебез өчен мөһим булган зур чаралар оештырабыз. Аның бөтенесе халыкка күренми, чөнки беренче чиратта бу безнең өчен үзебез өчен һөнәри әңгәмә, аралашу өчен зур бер вакыйга көне. Быел Татарстан халыклары ассамблеясының 30 елы бит, һәм без иң зур җыенны 4 ноябрьдә Казан Экспо мәйданында уздырырга телибез. Анда түгәрәк өстәлләр, күргәзмәләр, профессиональ әңгәмә булачак. Һәм аның нәтиҗәсе буларак инде соңыннан тантаналы чарада республикабыз җирлегендә эшләп килүче иң зур уңышка ирешкән милли коллективлар катнашында концерт программасы булачак. Гомумән 4 ноябрь ул безнең өчен менә еллык эшчәнлеккә нәтиҗә ясау көне. Сез халык белән бердәмлектә эшлисез, сораулар, тәкъдимнәр белән кая мөрәҗәгать итәргә мөмкин? Татарстан халыклары ассамблеясы һәм Татарстан халыклар дуслыгы йорты ул Казан шәһәрендә Павлюхина урамы 50-нче йортта урнашкан. Әлбәттә, без сезне һәр вакыт кабул итәргә әзер. Әмма моннан тыш, бүгенге көндә халыклар ассамблеясы ул инде киң таралган. Республиканың күпчелек районнарында эшләп килүче зур иҗтимагый оешма. 37 районда Татарстан халыклары ассамблеясының җирле бүлекчәләре эшләп килә. Әгәр дә сез үзегезнең тәкъдимнәрегез, проблемаларыгыз белән җирле бүлекчәләргә мөрәҗәгать итәсез икән, сезнең сорауларны я урында хәл итәчәкләр, әгәр дә инде ул зурырак, авыррак мәсьәлә икән, сез менә турыдан-туры безгә, халыклар ассамблеясына, дуслык йортына мөрәҗәгать итә алачаксыз.